Ашның бәрәкәте кунак белән ди татар халык мәкале. Кунаклар күбрәк килгән сайын бәрәкәте дә арта дип ышанам мин һәм TMTV телеканалында тәмле көрәшне башлап җибәрәм. Һәм бер юлы 2 кунакны дәшәм безнең студиябызга. Бүген бездә кунакта Габдулла Кариев исемендәге яшьләр театры артистлары, димәк, Галимуллина Гөлназ һәм Вафин Рамил. Рамил Вафиндер инде шулай рәхмәт. Исәнмесез, саумысыз? Хәерле җегетләр белән кул биреп күрешик. Бигрәк тә күчәнә чалганда. Монсы ришвәт, взятка. Ого! Долларлар белән. Евро. Рәхмәт, рәхмәт так. Күрсәтик. Бу рецептлар язып барыр өчен. Бу сезнең логотип мәллә? Әйе. Күреп торасыз. Менә бит язган менә. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры менә тула әйтмәгән икән. Футикс менә хәзер әйттем. Футболка. Так, ачып карыйк. Әйе. Мин яратам шулай битен бүләкләрне. Ачып карага. Так, размеры эске минеке. Безнең театрда менә шундый футболкалар ясыйбыз һәм һәр бер спектакльдән менә шундый Кәҗүл шитек. О, кәҗүл шитекне беләм бит мин. Бу кәҗүл дигәне теге кожёл дигәнме сездә менде? Юк, кожан дигән. Кожан сездә менә. Мен аны теге кәшәнең тиресеннән ул вакытта бит инде булма. Ну, тирес инде, тирес, кожа тирес. Тирестән ясалган. Ну, юмор хиссе сездә бар. Һәм кружка. Шәй эчәргә. Шәй эчәргә. Рәхмәт. Бездә шул ашаманы тапшыру бетегәк, миңа моны калдыралар да, моны алачаклар башкалар. Шуңа, булар барысы да миңадыр бит инде. Әйе. Бик зур рәхмәт. Бүләкләрегез көчле эшләдегез өчен. Я, тапшыруның шартын да таныштыра кирәктер хәзер. Аңлатам мин сезгә. Безгә безнең телевизион тамашачыларыбыз рецепт җибәрәләр. Фото белән. Фото белән инде. Аны миңа күрсәтмәделәр. Аны мин үзем дә күрмәдем бүгенгесен. Бу мен хәзер шулай. Ләкин без шул әзерләнәсе рецептның ингредиентларын, ягъни компонентларын дип әйтик, мине хәзер тизеп куячакбыз сезнең алга. Әлбәттә безнең тапшыруга бер генә кеше килә. Сез хәзер 2 баш яхшырак бит бергә караганда. Әйе, карап шуңа так, Рамил бу булайдыр, Гөлназ бу булайдыр дип, нәрсәдер инде бер фикергә киләсез дә һәм нәрсәдер әзерли, хәстәрли башлыйсыз. Пешерәсез, кыздырасыз, безнең аны духовкада бар, мөмкинлекләр күп инде. Блендерда бар, хәтта пычаклар да бар, такта белән, беләсезме? Соңыннан әзерләп бетергәч, булды әзер дигәч, мин теге фотоны миңа җибәрәләр дә мин карап, сөйтәм сезгә. Карагыз әле, бу бит мондый ризык булырга тиеш булган. Әйе. Бу бит менә пылау пешерергә тиеш булган. Сез кыймак пешердегез дип әйтәм. Әгәр дә сез чынлап та менә килеп чыкса, фотода кебек, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге Кукмара табасы сезгә. Ну, гадәттә ничек инде, җегеткә менә монсы, сиңа монсы. Менә шулайрак. Аңлашылды? Әйе, аңлашылды. Менә бу мәрмәр дип әйтәбез, мраморный линия табаны сезгә тапшырабыз. Юк икән, бу тегендә китә. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Әзер булсагыз, компонентларны җыеп салабыз хәзер. Әзерме? Әзер. Башлыйбыз. Я, егетләр, кызлар дип дәшәлебез сезгә. Кариев исемендәге театр артистлары, актерлары. Нәрсә менә тавыкның түше ак итеме? Бу гимбә шампиньон, суган, фасоль, стручковый, һәм йомырка, амсы петрушка. Петрушка. Ну, анчык белергә пешмәгән икән, әйе? Пешмәгән. Пешмәгән. Аха. Нәрсә әзерләп була? Так. Беренче вариант нәрсә килә башка менә? Әйдәгез. Беренчесе һәр вакыт дөрес була диләр. Моның хәтлек йомырка белән Бу сорауга җавап бирә Рамил Вафин. Бу кадәр йомырка белән нәрсә дигәнең әле? Тавыкны нишәтәбез? Тавыкнымы? Син тавыктан башла. Тавыкны нишәтә була? Шит ашап булмыйдыр бит. Кем әйтте? Юк. Ну, пешерергә инде кыздырырга. Так. Туракларга пешерергә. Гәммәне в любом случае туракларга. Дер дип өметләнеп калам. Шакыллары бар икән бит үзендә балакай. Әйе. Суганны понятное дело бу яшарга түгел инде туракларга. Нишләп суганны киресенчә булашар, ярар, әйе, шуннан. Фасоль шулай гына кала инде. Чикүкә яратасыңмы? Ашап караган юк әле. Моңарча. Ашамыр аны ишәләр. Ишкәнем дә юк моңарча. Гогыл-могыл юк? Юк. Ну, димәк, ансында менә булды. Хәзер инде җипләп бөтенесендә Гөлназ Галимуллина. Так. Хәзер тушын турыйбыз.
Һәм аны суган белән кыздырырга салабыз. Молодец. Шуннан. Һәм Мин белмим, мин шамалыйм гына. Нигә гөмбә белән суганы башта түгел? юк, башта менә Кимбә? рецептлар буенча име башта гөмбәне пешерергә кушалар. Чөнки Әгәр һәм мин яракка киткәнче, бик киянгә кирип киткәнче, мин сезгә менә бу сезгә бераз гына ярдәм булачак. Менә монда бердән-бер кулланылырга тиешле савыт, ул менә бу күк мара табасы. Мисал күк мара табасы, чөнки аның астында күк мара дигән бөтен күк мара табаларын астында яки бар күк мара дигән күрәсезме? Так, Бер җиңеләйттеме эшне? Җиңеләйтте. турыйбыз. Әйе, юк турырга кирәк ансы барысында. Турыйбыз. Булар Нәрсә турамасаң да була, әйе. Без моны өстенә сытып салабыз. Минем- Миңа калса бу Бик җиңел һәм Бер бик генә сорау. җайлы, әйе. Мин карап кына торсам буламы? Мин сиңа дустым җавап бирәм. Була. Ләкин булай, берегез Тәбә. эшләгәндә берегез сөйли. Иң мөһиме теге тик тормаска. Әгәр дә син карап та торасың икән, сөйләмисең дә икән, кайтып кына кит дустым. Юк, мин әйтеп торачакмын. Ярар, булды? Әйе, Тәбә. өйрәтеп торсам була. миңа Менә. калса бу тәбә. Күкәй тәбәсе, Әйе. ләкин Ит һәм менә булар белән яшелчәләр бергә. Әйе, менә булды инде шул дип уйлыйм мин дә. Әйе. Бар битесендә кыздырып нитәбез дә, турап салабыз да, өстенә йомыркасын салабыз да. Итеп пешерәбез, битте китте мәсәлән. Иң загы булар арасында пешә торган бер нәрсә? Ит. Молодец. Менә уңышлар теләп калам мин сезгә. Пышык. Әйдәгез булаймы? Так. Бик җайлы булыр ул карап торсаң, әйме? Шуңда битнесен турырга кирәк бит. Суганында. Гадәттә суганны өйдә ирләр турый. Җылый. Әйе, кызларның туш агарга мөмкин. Шулай булгач, итне сиңа тапшырабыз. Чөнки ул җиңел турала торган ит, гөмбә белән суганны без тапшырабыз. Рамил Вафинга. Аның өчен бездә пычаклар да җитәрлеге менә бездә бар. Бездә такталар да бар, эшсез тормасын әле ул. Так, пычакларны алыгыз әнә ике пычак булырга тиештер дип уйлыйм мин. Бер пычак күренеп тора әле. Әйе. Әйе. Тавыкны мондарак, тавык типи-типи шип. Шип-ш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 iп-шiп-шip-шip-шip-шip-шip
барган арада мин сырлар бармы миңа? Мин тапшырыбызның генераль спонсоры турында да үземнең сүзләрне әйтим әле. Җәмәгать, безнең спонсорыбыз Кукмара Металл Социация. Сез эшләгез. Кукмара Металл Социация заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул инде үзен таныткан һәм инде аны мактарга да кирәк түгел. Бөтен кеше белән аның яхшы икәнен, сыйфатлы икәнен, монда ризыкларның тәмле пешкәнен. Ассызыклап дәлилләп торасы да юк. Әгәр дә сезгә мондай шәп таба кирәк икән, сез аны интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Игезгә китереп бирәчәкләр яисә инде әгәр дә сез мәтәгә капшап тотып карый торган кешеләр рәтендә икән, барыгыз фирменный кибетләренә. Фирменный кибетләр алган Кукмарада бар. Бар Казанда 4 кибетләре, Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б, Мусин урамы 23Б һәм Ленинградский урамы 27 адреслары буенча кибетләре урнашкан. Керәсез, аласыз, җаныбыз теләгән табаларны, кастрюльләрне дип әйтик инде без име. Яисә казаннарны мин бигрәк тә актив ялышына яратам теге табигать кочагында казаннарын куеп тәмле ризыклар пешерергә. Һәм бөтен хуҗабикәләр дә аңнарын җыялар әгәр дә аларга. Таба белән бирсәң түгел, таба бүләк итсәң. Бер юлы бер бишне төрле диаметрдагы. Минем өйдә шулай бик күп таба һәм мин бик кат таба яратам. Менә сиңа бик кат торышырга кирәк, яме? Биеге, тәбәнәге. Бөтенесе Кукмарадандыр бит инде. Әйе. Мараныклар. Менә күрдегезме? Кукмараныклар. Молодец, Гөлназ. Инде плюс 1 балл сиңа. Җиңсәгез таба кайсыгызга булачаксың? Гөлназга инде. Гөлназга инде. Я, сөйләгез миңа, сез менә артистлар, актерлар буларак, хәзер шундый популяр сүз бар. Камин-аут диләрме әле? Минем Габдулла Кариев исемдәге, юк, нормаль нидәгенә, мәгънәдә. Булганым юк бер тапкырда. Кайда барыгыз гына? Сен аны шаярма, кулда пычаклар бит. Юк, чынлап менә, мин инде анда мине күпме чакырдылар. Мин күп минде талпындым анда барырга, теге, җыендым барырга. Ну, юк инде менә. Ярар, димәк вакыт. Менә әйтәгез, менә бер тапкырда Кариев театрында булмаган кешегә 1 минутта реклама ясагыз әйдә. Башлый Гөлназ Галимуллина. Безнең Габдулла Кариев театры Петербург урамы 55Б йортында урнашкан. Безнең репертуарда яшьләр өчен, урта буын өчен һәм шулай ук олылар өчен бик күп кызыклы спектакльләр.
куела. Шулай комедиялар, драма әсәрләре, психологик әсәрләр, символик әсәрләр, бик күп төрле һәм күңелең ни тели? Нинди жанр теле бит? Нинди жанр теле бит? Балалар өчен дә бармы? Бар, әлбәттә бар. Ник яшьләр театры? Менә 3 яшьтәге балам өчен. Мәсәлән, 3 яшьтәге бала. Бер бәхетле көнем. Әйе, бер бәхетле көнем. Бик яхшы спектакль. Менә 3 яшьлек, 4 почти инде. Аңлый. Аңлыймы? Аңлый. Карале килегә. Спецификлар да бар. Әйе, анда ул бик аны безнең Мәскәү режиссеры куйды. Безгә хәзер театрга шулай ук Мәскәүдән, Петербургтан, төрле шәһәрләрдән режиссерлар киләләр. Ого. Әйе, шулай ук бездә лабораториялар үтә. Менә мәсәлән, Томга дигән лаборатория үтә. Анда Ул безгә лаборатория нәрсә? Аңлатыгыз, лаборатория. лаборатория, мәсәлән, Мәскәүдән я Питердан берәр кайсы яктан иң ерак як кайсы иде әле? Хикмәт, Ерак көнчыгыш. Хикмәт, Бурятия. Бурятия. Түгел, Якутия. Якутиядан Менә килгән режиссер. бик ерактан инде. Менә мәсәлән, шундый режиссерлар да киләләр безгә. Менә Томгада бирелә бер атна, я 5 көн. Әле аның братнасы да кыскартыла 4 көнгә хәтлек. Режиссерларның соңга калган вакытлары да була. Менә Ничек шушы шул шул очракта соңга калган вакытлар була. Кемне? Кем соңга калды? Теге ни, Кончаловский. Юк инде соңга калмыйлар инде. Әйе. Так, менә шушы бер атна я 5 көн дәверендә тулайым спектакль чыгарыла. Әйе. Ну, катнашучылары, уйнаучылары сездер бит инде. Уйнаучылары без. Әйе. Аның фишкасы нәрсәдә? 5 көндә. Менә Ул мәсәлән, сыйфатлы буламы соң? әлбәттә сыйфатлы була. Менә шушы Өйрәнеп бетәсез? Томга вакытында куелган спектакль алга таба репертуарга керә торган спектакльгә әйләнергә мөмкин. Менә мәсәлән, 4 спектакль, Томгада 4 спектакль куелаймы? Һәм менә шушы 4 спектакль арасында кайсы спектакль күбрәк ошый? Тамашачы, аны ничек билгез? Тамашачыгамы? Үзегез. Үзебезгә. Үзебезгә дә тамашачыга да дияргә була. Аны менә худсовет, Әйе. бездә худсовет бар, менә худсовет ясайлый. Менә 3нче елнымы шундый тартма ясалды. Һәм кайсы спектакль менә сәгать 2дәнме башланды спектакльләр. Һәм менә 3 спектакль рәттән барды шулай. Аны тамашачылар белән барамсың? Тамашачылар да. Әйе, О, андый вакытта чакырыгыз әле. Ярар, чакырырбыз. Ул бик эксперимент, ул менә экспериментальный. Мин аны яратам Экспериментальный, әйе. бик яратам. Менә ул бит инде төрле яктан килгән режиссерлар, аларның күз аллаулары бөтенләй башкача. Безнең бит инде теге милли татар спектакльләре түгел аларның башларында. Аларның бөтенләй башка төрле. Һәм безгә үзебезгә дәгән эшләргә кызык. Чөнки актер өчен төрле яклап ачылырга ярдәм итә ул. Менә шуны хәтта тәмләп сөйләдең име? Берсен дә шулай сөйләгәне юк менә. Син Рамил сөйләмәсәң дә була хәзер. Әйе, мин туры Булды, монда реклама әйбәт булды. Хәтта менә теге сөйләп битмәсә аңлатып бирәм. Сөйләргә кирәк икән. Менә артист инде булырга тиеш икән. Так. Син 1-2 ел гына уйнамыйсыңдыр бу театрда. Минем 13нче ел китте. Субханалла, машалла икән инде. Машалла икән инде. Алай булгач инде точно киләбез. Минем гаилә зур бит. Минем балалар да театр ярата. Бигрәк тә балалар да бар менә. Киләм яме Алла бирсә булды. Так, монысы булды, әйдә. Әйе, Рамил. Суган турады, молодец. Мин җылап алдым инде бая. Гөлназ, безне сәдеп пешерә башлый, бәлкем суган biraz кыздырып алабыз. Суган кыздырып алып, анасын тавыгын да атырбыз, Май шушып. Балалар тасма брыш. Мин хәзер аны. Так, суган, башта гүмбәне нитергә идек. Турарга. Кыздырырга иде. Шулпасы чыга дисеңме? Шуң кайнап битсен шунысы. Аның менә мәсәлән хәзер иткә туз салырга кирәк, гүмбәгә туз салырга ярамый башта. Аның суы чыга. Әйдәбез. Аны беләдер бит. Алмашык, тәмен турай башын гүмбәне. Ярар, әйдә итне куябыз инде, әйдә. Юк, ничек тә ярый. Туз өчен курыкма син бер чалма. Тузсыз да ашыйбызмы? Майыгыз бетте. Майыбыз бетте. Так. Так, менә куеп җибәрдек. Кабыздыкмы? Кабыздык. Так. Рамил, шулай син дә сөйләп. Ал инде бераз гына тагын. Рамил аңладым. Монысын аңладым. Соңгы вакытта менә мин бит ул бинада булганым бар сезнең. Ул бит хәзер яңа бина, шундый рәхәт бина, киң, иркен, ул гримеркалар, ул зал, ул сәхнә.
siz bitni anı için uzak kıraştınız, Bek uzak kıttınız, uzak. ul binanı. Tege, cemaat kimler bilir, bu tuğan avlım kompleksi karşındağı Әйе. bıvşi dom ofisirov. Şöyle bit. Әйе, Дөрес дөрес, әйттеңме? бик дөрес, Менә бик дөрес. бик яхшы ясаганнар хәзер анда шуны әйтәм, анда булырга рәхәт, атмосферасы рәхәт. Мин булган бар анда башка тамашаларда. Без башта Менә Рамил әйтә булсын, менә соңгы вакытта иң менә шундый син күңелеңә яткан спектакль менә. Менә кайсы булат. Менә точно сиңа килергә кирәк дип. Соңгы вакытта безнең премьера үтте. Әйе. Алтын чәч премьерасы чыкты. 29-30 гыйнварда. Так, нәрсә турында бу? Алтын чәч. Мин алтын чәч беләм Нәҗип Җиһановның операсын гына караганым Бу бар. аның алтын чәче түгел, бу переписанный икенче кеше белән язылган. Асылында шул ук әкиятме соң аның? Ничек дип әйтегез? Бигүк әкият түгел. Әйтик, узыгыз әле, алайса, алтын Күбрәк, чәч бу безнең заманнарда бара торган бер җирән чәчле. бөтенләй дә юк. Бу бөтенләй ул түгел. Бу үзгәртелеп бетерде гомумән төбеннән үк. Инде сөйләмигә әле килеп карасыннар. Чынлап та, Менә юк, син әйт, менә ул безнең көннәрдә барамы? безнең көннәрдә бара ие. Психологик Ул хәзерге мөхиткә багышланган спектакль. Әйе. Хәзерге мөхит. хәзерге вакыт, хәзерге мөхит дип әле син теге сүзне әйттең, вазгыять дип. Ай, ашында сүз бар бит әле. Вазгыять дип әйтергә хәзер вакыт. Сынды вазгыятьләр белән дип әйтсәң вакыт. Кара бу нитте бит, суганны салып алабызмы? Суганны җибәргә башта. Шыр. Мин менә булай торып карап торырга күбрәк яратам. Йо, мин читтән карап торырга яратам ансы. Ләкин кухняда булсам бары булышасы килә башлый. Агач кашыкны бирегез, агачны ягым. Ярый. Кайсысы да ярый, кайсысы. Мин бугатып торам үзем. Мин сезгә булышкан булып кыяфәт ясап торамын. Так, димәк алтын чәч, анда сез уйнадыгызмы? Сез катнаштыгызмы? Әйе. Әйе. Режиссеры кем? Режиссеры. Гарипова Резида Ага. Ираковна. Ирековна. Так. Ул шулай ук Рамилнең укытучысы. Казан театр Минем мастерым. училищесында, Сез әйе. икегез Казан театр училищесын бетердегез? Әйе. Шулай бит? Шул алтын чәчне язган язучы ул Луиза Янсуар. Хәзерге вакытта безнең Безнең директор. директор. Менә бит. Димәк, буны килеп карарга кирәк. Бик Бик тә. тә карарга кирәк спектакльне. Бу беләсезме, ул менә бер карауда бәлки Аңлам аңламый табылмас да кебек. калыр асыз әйе. Бәлки ул бер карауда аңлашылмаска да мөмкин. Чөнки беләсезме, ул мәсәлән, бу спектакль яхшылык турында, начарлык эшләргә ярамый дигән түгел анда. Или бу бу спектакль менә моның турында, менә булай 200 кеше килгән, 300 кешедә 300 төрле 300 фикер төрле барган фикер, икән. Барган мөмкин. әйе. Кемнәрнедер ул җылатырга мөмкин. Кемдер менә шок дәрәҗәсендә калырга мөмкин, кемдер елап утырырга мөмкин. Ул беләсезме, һәрбер кешенең менә эчендә нәрсә, менә шуны чыгара торган спектакль. Лилия Янсуар. Луиза. Луиза Янсуар. Әйе. Луиза ханым дип әйтәсең. Луиза ханым. Сезне сез беләсезме, Гөлназны һәрбер спектакль алдыннан бер кая җибәрегез нигә? Пресс-конференцияга менә. Ул менә шул карап ышандырырга мөмкин. Син бик теге чиста һәм матур татарча сөйләшәсең син. Берәр татар районыннандыр Гөлназ, әйме? Мин Балтач районы, Балтач авылыннан. Кия. Исе чыкты Кия. Әйбәт бит инде. Берсендә Абрих килгән, миңа кидерергә кирәк әсле. Мен кызган суган исе бик яхшы. Яратам. Кишер Так. кушылса бигрәк тә. Син кайсы яклардан син? Минме? Син беләм. Син каядыр Төркиядән кайткансың. Син теге Төркия актерлары кебек. Почти. Ха? Казаннан. Казаннан. Әтиянең татармысың? Татар. Ха? Әни Чүпрәледән, әти Апас районыннан. Кара әле син кара. Юк, син шунап та теге төрек сериаллары актерына ашатырга була, әйме? Яисә җырчыларына да Мустафа Сандаллар кемнәр әле анда? Просто танцуйда дип уйнаган Чехрабортилар. Чакраборти юк түгел, хитны кына түгел. Ниябалиша исе дигән кебек. Болливуд түгел монда, юк, монда Төркия. Turkvision. Так. Хәбәр. Казанны кышлы татарча сөйләшәсең, менә әйтеме? Әтиянең. Әтиянигә рәхмәт. Әйе, әтиянең.
Сен devam ettikten sonra men her şey kene avluda bir yatadın dip alga taşlasız gelip. Yok şol. Men 7 yaştan meni bir yerге berdiler de. Bir yerге? Әйе. Мен бүгенге көндә 15 еллык биюче дип саналам. Стажым 15 ел. Сыр мен дейін әлішті бұл классика. Универсал. Бөтенесендә бием. Нәрсә кирәк шуны бием? Татар, Мари, Удмурт, лезгинка, Әйе. хип-хоп, брейк-данс. Әйе. Танысы баран дейсіңдер. Джаев, ча-ча-ча, Әйе. самба-румба. Менә самбо-румбаларын яратмыйм шул. Бальныйлары бик күңелгә ятмый. Ләкин кирәк булса бием. Ну, бейім дегеннен демек, сенің башқа актерлар белән чагыштырганда отышлыягың бар. Сине теге бии торган рольләргә куялар. Бар, инде шундый мәсьәлә бар. Спектакльләрдә биим самая тегенче торган. Әйе, менә мәсәлән. Кирәк чыгадыр, ул бит сездә бит менә училищеда мин беләм аерым дәрес, Әйе. сценодвижение, Әйе, нәкъ фехтование. фехтование бар әле. Бию һәм без менә ул мин хәтерлим бию дәресеннән мөкәйләп чыга идек без. Шул дәрәҗәдәге биетәләр. Мин рәхәтләнеп сикереп чыгаем. Без бит Әйбәт булды әле өйрәнмәгән ул балалары. Там кабатланса да була. Dostlar, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген Габдулла Караев исемендәге яшьләр театры артистлары Рамил Вафин белән Белназ Галимуллина. Ни хәтер яхшы. Кабыр чакта. Так, без бүген нәрсәдер пешерәбез. Тавык белән фа һәм соль ноталарын гөмбәсе дә бар әле. Ша, пиньон дигән. Хәзер монда бер генә эш калды, ул да булса Йомырка салыр. йомырка саргай. Һәм исен томалыйбыз да, ул ничәдер минутта, секундта пешеп чыгачак. Ишибезме шуны? Иштеме әле? Әйт. Әгәр дә бераздан фасоль пешеп җитмәде әле. Юк әле фасоль пешеп. ярар, я берсен алайса, ярар. Йомыркага аңа пешергә ничә? 3 минутмы? 3 минут вакыт җитә. Шулай бит. Ярар, мин безнең сезгә рубрика бар. Әйтәбез biz әле сезнең талант премьералар турында сөйләшкәнчә, мин сыр менә бик талантлы җегет булып чыкты инде, биюче диде үзен. Мактанды инде, биим инде 15 еллар дип. Синде талантлар бар, җырлыйсыңмы? Менә актерлык, юк, менә һәр кешенең бит амплуасы. Син актриса, аңлан театрда уйныйсың инде, киноларда төшәсең, шулай бит. Плюсың бармы тагын? Опция тагын берәр нинди җырлый торган. Менә спектакльләр инде бездә классик әсәрләр куела шулай ук. Мәсәлән, Галия Бану спектакле, Башмагым спектакле. Менә ул спектакльләрдә инде мин героиня рольләрен уйныйм. Баш рольләрдә? Әйе, сәрвәр. Шулай ук безнең Тукайга багышланган бик матур спектаклебез бар, ул Зәйтүнәкәй. Аның режиссеры Ринат абый Аюпов. Ул инде күптән чыкты ул спектакль безнең, ләкин аңа карамастан һаман уңышлы бара. Анда шулай ук Зәйтүнә ролен башкарам, Тукайның сөйгәне. Булды, дәвам итсәк тә була дип. Аңладым. Икән сораларым. Ләкин Героинялар гына уйнамыйм. Шулай ук малай рольләре. сиңа Әйе. 3-4 мондый малайлар була торыпмы? Алар бит Алар сонда. Монда. Мин тәмәнәк. Эй! Малай булганда нинди тавыштан сөйлисең? Тавышың калган Ну, мәсәлән, нигез ташлары. Бер өзек кенә иде. Әйе, шулай ук ул Фраза. Ринат абый Аюпның спектакле, ул куйган Малай спектакль. балалар Так. Бабай! Бабайчик! Мин утром проснулся, Лениза әйтә, абыйлар китте авылга, бабай үлгән ди. Мин шунда ук машинага утырдым, и вот мин монда, ә син живой, здоровый. Мин так шатланам, бабай. Мин барасы килә бу спектакльгә уже. Слушай, сине. Бу шәһәрдә Кариев театрына мәхәббәт уянды бүген. бу Әле бер кешесенә генә карап әле монда. Всё, барабыз. Алла бирсә. Әгәр дә шулай оста уйнасалар, анда чынлап менә Алла синегән бирсә. кебек. Бабай! Бабайчик. Бабайчик. Ярар. Тагын Булды. батып ал. Нәрсәгә җыр турында сорадым име? Хәзер сезгә рубрика булачак. Сезгә җырлар белергә кирәк булачак. Җырлатмыйбыз, но җырларны киридән куябыз да. Ахырыннан алга таба.
Sizge bilirge kerek. Yaratkan jırışlarınız var mı? Sen direkt jırışlarından kalay mı diye jırışlarını yaratasın? Yok şol yaratkan jırışçılarım yok. Yok, ben tüyüm belki yaratkan jırın bardı totarlardan. Totarını satılmışsın. Ben tanıyorsam sen bir totarı jırın yok mu? Sağ mı kıyar? Spektaklda mı? Yok. Bu İlham Şakirov. Aa, Ne ilham Şakirov? buldu ciddi yarar. Buldu ilham Şakirov. Min olay yok, şulay yok. İsim Жырларга бик үк исем китмей, мин күбрәк классик әсәрләр һәм шулай ук спектакльдә куелган Jırlarına. җырларны яратам. Bu senin profesyonel işenliğin bilen beyliyim. Әйе. Yarar, anlaşıldı. Hazır rubrika. Kireden alıp tınladım diye batala o. Tanıyorsun birinci jırabızını? Әйе. Neydegiz? Gittik. Amardı ben de bilmem ben. Таныш. Ak kalfak. Tavuşu bir tanış gibi değil mi? Yaşıl Jırışçısı. Şakirov. Ha, siz Şakirov. deytiniz İlham Şakirov diye ya. Onun tavuştan bir mutab bulmayın bir kim bilende. Aha. Шул. Eyyeli? Şu mu? Akkalfağın? Әйе. Ey ak kalfağım. Ой, әле бик еракта идек без. Şunlukta bu kara orman idi. No, jırşısını tanıgan işim bulsa da men sizge dürtlü koyam. Булды. Bir uşağın iyi. Kod idi bit, kod idi. Bik yarakta idik biz bağında zeb bular idi. Bir şapram jırda. Ama kıstaki men şu jır turunda bilesiniz ettiler. Ул jırının tarihini söylendir mi? Men şu Akkalfağım. Нинди? Bilesizmi koya ijat bilgen ekan yakınça? Koyu. Alexeyevsk rayonunda. Alexeyevsk rayonunda Qozon xatli 70 chaqirim yer. Bu qizni kuyovga berganda jırantirgan jir ekan. Tuğanlardan ayı yarattan keldik biz, 70 chaqirim jirni uzdik biz. Tuğanlardan tabılgan çağı, yani yana tuğanların tabılgan çağı. Kiyov yağı bilen. Şıldı. He? Nasıl söylediler mi? Kutan turgun ayı. Özüm bilmedim, bana söylediler. Gittik Allah'ısı. İnsan iyi tanır abla. Little Big Little Big. Skibidi Wap Papa. Aha. Ansa deresin. Çünkü bana bu jirinden tanıma, ne bu instrumentinden. Әйе. Bana bilesiz iken mi? Sen bir küsetsen de bula. Anda şolay gına bir iyiler. Usta iyisin Anda iken. ortada da yok. Usta. Bilmiyorum. Bu точно İlham Şakirov tugel. Bunun anlaşıldı. Bu bilet mi bu? Milletlik Artur Piraşkov var ki gerek şunda. Allah mubik mubik. Ay, Allah You mubik. like a mubik mubik. Ay malades. You like a Seni tatar. mubik. Muzikalarını tınlamaganım mı? Mene inandım. Türk yağına varsın. Ay ya. Şittil bilesiz mi? Ey Ay Rişat Fatolin. yok. Bu күптән түгел чыккан җыр була, әйеме? Юк. Булай Sula сүзләп mı? әйтә алмыйм. Sula. Anla bulmuş Sizde o. bir- Sula sula tugul mu? Sula. Sula sula. İşitken yok ileri bu jırını. Rişat Hvatulin mi dindi? Хатırlый мı? Fatır mı? Hadi kay, kuşum da. Al. Ha, ne bildim. Sigiri konsertine varganıyım. Ay. Sula. Alus, ha. Tağın var mı ne? Da plastin konuydu musun?
Birer Johnny mi öyle? Bulsa dürüst bulur, olmasa Michael olmaz. Jackson başkarığında Tatar xalq jiri. Suda. Ay, bilmeymiz ne tanımadım. Bilmem, tanı bulmadı. Hatırını git. Mene şun Xo'ja Bikeyin deme bilen qara. Hı? Biz jırtınlıyız. Aha. Qara, o bütünlüğü tanıp bulmuyor. Kimsin bu? Bilmem, yani de anladık almayayım. Jırşısın bilmeyim. Ajırı? Bulay jırını işitken var, ayta olmayayım. İşitken var, тоже bir kitaplar. Radyoda güleylendirenler indi. Kısqası bu radyoda bir eğlendire turgan jır. Şolayını sanala mı? Sonala. Ha men de bilmedim. Tak bunu pas söyle. Var mı tağın bir ajır? Fasulye Şunun işte. bilen jırlar tamam. Tatar jırlары boyunca sizge 5'li qo'yam. Muzika qıçısı bular. Rahmet. Ey. Tak, yumurta ısıtады. Tak buldu. Nece sütüp da işin bilen bitti siz. Şolayını bıçak Şabız bilen. anasın degustaciyası biz oşap koyarız. Neyse ki oşagan çibiteli koyarız neyse eken. Aytagız biraz mana shunday uyulmalar yozsak, ol 8 yumurta. tak 8 yumurta. Yo, onu bittisinde kullanırlar demagan. şöyle mi? İde Yumurqaning 10 bilasiz, 80 so'm turadi. 5 neyle altını? Aha. 3, 4, 5, 6. Nanda можно. Jide. Ha, qori bizning ishqsiya. Bitta yumurqalarimiz. Bulduralar mı ekan shulay? O'zi tilagancha. Aha, yarar. Birisi bo'ldi. Tak. Bular ide yumurta bo'ladi. Bular aybat, bular Ide yorg'ash isnab qo'ysin, isnab o'tirib bo'lmaydi. uzgan yilg'a. Uzgan yilg'a bitta dekabrniki. 2020-yilg'a. Pandemiya hatto olib qo'ygan ilk ko'p etib. Elde bitmedi. Yo'q. Tak. Takida zo'rlar. Zor ol. Qarab turga var o'sha. Joyda jamida mana. Kishi ishlaganini ko'rsatib turib, shundan daraxatrak narsa yo'q turib. Eng og'iri ol. Үйретмешинчик түзүп отургайым. Үйретеси келе түзүп отурасың эми үйретмешин. Yo'q, deganda sulg'aroq kerak, sulg'aroq. Mana bunisi bek ma'tur bo'lmadi. Mana shunday shiqirini zo'rroq qilsali mana. Ey, mana teresini sho'tib Aybat bo'l. Shulay. Aha. Shulay. Qirog'ini biroz nishibariga kerak, ey. Mana bunda so'simlisi qoldi. Shada anasi biroz nima tuz sepdi, yema, yopib qo'y. Ne bilan qatnash bilan. Ha, petrушка салмайбызбы? Petrushka sig'ini. Petrushka sig'ini. Petrushka sig'ini da solsak bo'ladi. Petrushka. Hozir. Petrushka pishirib kerak. Aha, shunday kerak. Biroz tuz jibariga. Jamal bir qiziq kelib chiqdi bundani. Kartina, surat. Quyosh. Belki endi to'g'lab solasi bo'lgandir endi. Bilmayman, balkim shu darajada. Hozir Yarar, endi. bulay o'zimizga ko'proq o'xshaydi. Hozir ayirma yo'q endi. Hozir sig'maydi. Sondir shulsandir. Yamarqa shuldir. Tuzlar shuldir. Ham yo'q qo'yara kerak. 5 minutga. Bo'ldimi? Nasa tuzni istab bularni olib bo'lmaydi. Ya. Tog'an yangi premyeralar bor. Mana tog'an bir necha minut vaqtingiz bor sizdan. Xalqni chaqirib qol o'zini. Kelasi premyera. 12-13. Fevralda. Ayam. Kelajak premyeramiz bizning Alloh buyursa bo'la 12-13 fevralda. Tak. Ул безнең Татарстанның атказанган актрисасы Рәмзия Закирҗанованың юбилей кичәсенә багышланган була. Әйе. Матур Сити дип атала. Режиссеры Ринат абый Айыпов, безнең баш режиссерыбыз. Матур Сити. Әйе, Матур Сити. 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 Әйе, Матур Сити менә нәкъ шулай атала, Матур Сити. Матур шәһәр түгел инде, Матур Юк. Сити. Менә аны килгәч беләсез инде, Матур шәһәр микән, я башка нәрсә Бик микән. келесі келе деген едің. Менә хәзер Қазір премьерага. келмеше қалма. Шақырып ет алып келдіңізмісің? Біз бит шулай. Ярар, ансын. Былай чакырырбыз телефондан. Оештырабыз дедегізме? Әйе, оештырабыз әлбәттә. Яхшы, яхшы. Yok, мен яратам. Театр спектакль миңне түгел. Гаилә белән җиргә яратабыз. Шуңа күрә бик теләп киләчәкбез. Алла бирсә. Яхшы. Һәм мен сорам теге сезнең планнар нинди? Сезнең план гомумән җәйгә хәтлеме сезнең отпуск качан, ял качан? Качан хәтле театр эшли менә, качан халык килә ала?
Июньнең ахырына кадәр спектакльләр булачак ала Аннан берсә. соң инде июль, август. Июль, Июль. ял, Әйе. отпуск. Менә җәмәгать әле димәк шәһәр безгә июньдә һәм августта килгән кунаклар да алар да килеп карый Әлбәттә, Әйе. әлбәттә. Аңар инде мин килермен дип ышанам бит инде. Шулай бит. Без дә бик ышанып калабыз. Колагымны борырсыз килмәс. Сөйләштек. Сөйләштек. Я, без инде хәзер анда дегустация ясыйбыз. Дегустация ясаганчы мин сезгә фотосын да күрсәтәчәкмен. Чынлап та менә сез әзерләгән ризык. Теге фотодагы ризык белән туры килә микән? Әле үзендә күргәнем юк. Мин Нәһә күрәбез инде. Әле Петрушка калды. Петрушка салсы бар әле. Әй, ярар, салырбыз. Шулай итеп дегустация ясар вакыт килеп җитте, ләкин аңарчы зур түземсезлек белән Гөлназ һәм Рамил көтәләр. Нәрсә булырга тиешсең анда дип. Шутимме? Әзерме? Кая барабанны теге дроды. Менә шундый нәрсә килеп чыкты. Тугылысы булган. Тугылысы булган бер. Гөмбәсе Гөмбәсе өстендә. былай итеп булган. Әйе. Юк, гөмбәсе бөтен җирендә дә бар. Бунда бөтенесен тураганнар да гөмбәсен теге зур кисәкләр белән булгатканнар да шылтыр-пылтыр. Ну, сезнеке дә матурны уртасында кояш кебек бер йомырканың сарысы балкып тора. Күрәсеңме? Менә кояш. Кояш һәм аның системасы. Сына баш эшләмәгән. Кояш дигәле планеталар. Ай. Менә монысы Венера, Осы Марс, Марс, Юпитер. Сексе земля. Рамиль, Гөлназ. Булат менә монда. Монда. Но ингредиентлары бар шул. Ну сезнеке дә кызык булды бит. Каян белеп бетерәсең бит? Башта ашап карыйк әле. Әйе. Тәмле булды микән бу сезнең? Исемен чыксын моннан сезнең. Сөйләсеңме? Рамил, син сыраматык дигән ризык ашаган бармы? Сыраматык дигән. Артык сырама? Сыраматык. Ире хатынны, сырый хатынны сәпсен. Сыраматык нәрсә? Сыраматык айда дип. Туглагач соры була икән. Әйе, безнең мие агы күп. Туз ничек? Барсы җитәме? Тузы кайнар. Тузы булган. Тузы урынында, каймыркасы белән дә. Нәйсте калдыра кирәк урасы. Әй шунда батыр. Кыскасы тәмле булган бу. Ашардык дип түгел. Шушына бер рәхәтләнеп ашардык. Уны рецепты катлаулы булмады инде. Моны тегеләй иттереп пешердең ни, былай иттереп пешердең ни, инде былай турап бар ашказанына керә, бары принципы бер дигәндәй. Шулай бит? Әй. Тем более сезгә беренче тапкыр килгәч, тапшырыгызга. Шуны хәтле инде, шуны хәтле шәп реклама ясагач, Кореев театрына инде. Мине инде чакыргач, бушка кертәм дип әйткәч. Безнең тапшырыгыбызның килә спонсоры, генераль спонсор булган Кукмара металл соусы заводыннан әлеге Кукмара табасын белмим сезгә тапшырабыз. Бер атнаны син кулланасың бер атнаны. Алмаш тилмеш. Юк, бөтен вакытта да укылны. Синең гаилә хәлләре турында да сорамас итеп сөйләнгәнме җирә? Юк. Гөлназ. Бик тәмле ризык пешерәсең, күрәсең. Рамил. Тәмле башарсың. Мин каядыр. Ни, ишетеп алдым әле монда бүген шундый теге мотор сүз белән ул дәште. Менә шулай. Гөлназ, син чакыра әле, ям бар. Свидание. Син свидание чакырма, син булачак. Рамил, кара әле, теге таба белән ризык пешерәдер бүген. Син андый мондай аш түгелме? Яисә киресенчә, кем белә, может Рамил. Анда бит кызлар чакыра. Ишетү свидание ала, шундый көтән шулай килгән. Рамил пешерә, Пешерәсең, яме? Син пешер. Кыскасы нәрсә эшләргә икәнен белерсез. Безнең эш тапшыру, дуслар, сезгә дә әгәр дә Кукмара табасы кирәк булса, килүен теләсәгез, Кукмара табасының интернет кибеттән заказ бирегез, яисә инде кибетләренә барыгыз. Менә аның сезгә әйтеп калам, бер таба гына җитми бит инде. Җитми. Син бит Казан егете дидең. Әйе. Сиңа тигәнең Балташта тора димме? Әйе. Менә шулай бит, диме? Балташа кайтканда, моны кайта алмыйсың бит үзеңнекен. Яңа алып кайт. Әйе. Менә кибетләрне нисегезгә төшерәм. Павлик Нурам Езундур. Бу беләсең кая икәнен, Әйе.
Richard Zorga 11 Gorky Park Saudiya Özbekistan şunun birinci katında. Mushin oram 23 B bu kvartal. Sozgortlar için Leningradskiy 27 anda baxet ekibeti var şunun birinci katında. Әйе, аха, аңлашылды. Anlaşıldı mı? Әйе, Аңлашылды. миңа Baltaşlarga Kukmara da yakın. Әйе. Atiye nega şöyle alıp biresin. Ama Без проблем. minnet bizde bizim tapşırıdan TMTV telekanalından hem Kıraş'tan hem de Kukmara zavodundan size öyle. Var Instagram'da var. Подписывайтесь. Kukmara official diyor. Kukmara pasoda. Рәхмәт. Sizniki değil mi? Buldu. Sıylaşır sizin de şunda. Sizin gerekçesi yok. Jayın tabırız. Tilekleriniz bulsa tamaşaçılarga, atiyelerge selam. Rahmet etiniz. 10 sekundunuz var. Исән сау булыйк, тату яшик һәм безнең спектакльләргә Габдулла Кариев театрына килергә онытмагыз. Көтеп калабыз. Мин ана булды. Atiyelerge selam. Şunun ben dostlar temlik kıraşırız. Tamam, tügellendi. Her atma sayın TMTV telekanalında qarab barıq. Temli yaşik, temli aşık. Нәрсе, ашларыңыз тәмле булсын. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.